Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, кадерле дуслар. Язучылар балаларга дигән циклдан әзерләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без аны шагыйрь, прозаик, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әдип Малик улы Маликов иҗатына багышлыйбыз. 16 августта аның тууына 100 ел тула. Әдип Маликов Башкортстанның Яңавыл районы Югары Чат авылында мөгаллим гаиләсендә туа. Яңавыл урта мәктәбендә 8нче сыйныфны тәмамлагач, Пермь шәһәрендәге Татар педагогия училищесының 2нче курсына укырга керә. Училищеда укыган чорда әдәбият белән ныклап кызыксына башлый. Студентларның әдәби иҗат түгәрәк эшләрендә актив катнаша. Кулъязма әдәби журнал чыгаруны оештыра, аның җаваплы мөхәррире була. Шул елларда төрле газета журнал битләрендә аның тәүге шигырьләре басылып чыга. 1939 елда училищены тәмамлагач, Әдип Маликовны Пермь өлкәсенең Барда районы Солтанай авылы мәктәбенә укытучы итеп җибәрәләр. Ләкин анда озак эшләргә туры килми. Шул ук елның көзендә аны армиягә алалар. Бөек Ватан сугышы башлану сәбәпле Әдип Маликовның гаскәри хезмәте 7 елга сузыла. 1945 елның августында ул разведка төркеме командиры буларак Сахалин утравының көньяк өлешен японнардан азат итү сугышларында катнаша. Бу операциядә үзенә йөкләнгән хәрби бурычны җиренә җиткереп башкарган өчен аны батырлык өчен медале белән бүләклиләр. Армиядан кайткач, Әдип Маликов Татарстан радиосында әдәби-драматик тапшырулар мөхәррире булып эшли. 1949 елның көзендә Татарстан язучылар берлеге аны Мәскәүгә Максим Горький исемендәге әдәбият институтына укырга җибәрә. Әдип Маликовның әдәби иҗатының иң матур чоры Әлмәттә яшәгән елларга туры килә. Аның 50-70 елларда иҗат иткән шигырьләре, поэмалары, повесть истәлекләре тормышчан образларга, сурәтләү чараларына бай һәм шул чор татар әдәбиятының үзенчәлекле бер сәхифәсен тәшкил итәләр. Дистәдән артык китап авторы Әдип Маликов гомеренең соңгы көннәренә кадәр Әлмәттә яшәп, 2009 елның 23 апрелендә вафат була. Аның үлемсез әсәрләре бүген дә әдәбият сөючеләрне рухландырып тора. Шушы урында Әдип Маликовның Татарстан радиосы фондында сакланган бер чыгышыннан өзек тыңлап үтик. Ул аны Әлмәт шәһәренең 25 еллыгын билгеләп узган тантанада ясаган булган. Әлмәт шәһәренең үзәге минем күз алдымда 3 мәртәбә алмашынды. Шәһәр биеклеккә һәм киңлеккә үскән саен, аның өр-яңа мәһабәт үзәк мәйданы барлыкка килә. Һәр кайсында берсеннән-берсе матур культура сарае булыр. Шәһәрнең Максим Горький исемендәге нефтьчеләр клубы урнашкан беренче үзәге аеруча хәтердә калган. 1955 елның яңгырлы көзе без яшь әдәбиятчылар, резинитиклар киеп, кул фонары яктысында канаудан канауга сикерә-сикерә клубка юнәләбез. Бер бүлмәдә үзешчән артистлар җыйнала, икенчесендә үзешчән оркестр тавыш бирә, ә китапхана бүлмәсендә шәһәрнең яшь иҗат көчләре, булачак язучылары, шагыйрьләре әдәби темаларга бәхәс күтәрәләр. Яңа хикәяләр, очерклар тикшерәбез, шигырь укыйбыз. Сафларыбыз торган саен ишәя барды.
Нефтче яшьләр тавышына республика газеталары һәм радиолар игътибар итте. Казаннан командировкага килгән танылган язучылар безгә дусларча, аталарча ярдәм кылу суздылар. Нефт фонтаннары арасында шул гүзәл якларның үз җыры, үз моңы туды. Моңарчы бер кайда кабатланмаган, китапларда язылмаган, тормышның үзеннән ургылып чыккан җыр иде бу. Ул һаман үсә, көчәя, камилләшә барды һәм тылсымлы көчкә әйләнеп зур әдәбият агымына килеп кушылды. Балалар һәм өлкәннәр өчен дә актив иҗат итүче прозаикларыбыз укучыларга яхшы таныш. Әлмәт бүлеге язучылары үзәктән читтә, төрле районнарда яшиләр. Әмма алар провинция язучылары түгел. Күпчелек авторларыбызның әсәрләре олы таләпкә җавап бирә дияр идем мин. Әлмәт язучыларының старт майданы шанышлы һәм шактый еракка ата торган булып чыкты. Яшьләр үзләренә киңәшче, остаз эзлиләр. Шунысы куанычлы. Безнең тәҗрибәле язучыларыбыз яшь авторларга иҗади ярдәм итүне үзләренең изге бер эшләре, изге бурычлары итеп саныйлар. Алар әледән-әле нефт районнарындагы әдәби берләшмә утырышларына барып чыгалар, өметле яңа әсәрләргә сөенәләр, кимчелекләрдән бергәләп котылу юлын эзлиләр. Поэзия үзәнендә халык тормышының якты елгасы агырга тиеш. Шагыйрьне шагыйрь иткән нәрсә халыкның әрнүләре һәм шатлыклары. Художник халыктан аерылса, аңа таяныш калмый, иҗатына терәк калмый. Мондый иҗат җансыз булачак. Кешеләргә аның кирәге калмый. Бу хакыйкать шагыйрьләргә генә түгел, барлык жанрда эшләүчеләргә дә бер тигез кагыла. Зур иҗади бурычларны хәл итәрлек, яңага укучының күзен ачардай, тетрәндерерлек, гаҗәпләндерерлек яңа әсәрләр кирәк безгә. Ә кыюлык һәм тәвәккәллек бигрәк тә яшьләргә хас. Тапшыруыбызны Әдип Маликовның үзе укуындагы шигырьләре белән дәвам иттерәбез. Юлым синдә туктар. Тормыш гизеп, бер җилләнеп кайту, үзе бер гомергә торырлык. Корт шикелле иштән ашый җанны, хәрәкәтсез, гамсез торгынлык. Дәшә мине погран заставалар, уяу тора һаман постларым. Танырмын да, танымам да сезне, яшел фуражкалы дусларым. Җырларыбыз бара походларда, запастагы чинда торсак та, Татарстан, якты калаларың космос аша миңа күренә. Юл тотсам да кайда, озатып йөри туган якның шифа җилләре, йомарланып күңел түрләрендә балкып чәчәк ата гөлләре. Аерылганда синнән туган ягым, юксынуым җырда шагылыр, урый торгач зәңгәр планетаны, юлым синдә туктар барыбер. Үзем булып калам, полкташ разведчик дусларыма. Разведкада, зәһәр салкында, тәнем белән карны җылыттым. Уздым дигәч утлы чикләрне, яңасына барып юлыктым. Без һөҗүмгә кирдек гаскәрсез, төн карасы белән камалып, приказ кыска. Тап син ачкышын дошман тылындагы каланың, күперләрен, урам шатларын барлап йөрдем, барсын күңелдән мин үлемгә кирдем. Меңнәрне саклап калу өчен үлемнән, кар төсенә кирдем качакта, ком төсенә, яфрак төсенә. Төсен үзгәртә бу хамелеон, дия алмады, ләкин берсе дә үзем булып калдым барыбер. Алга уздым юлны тамгалап, расладым мин яшәү хукукын, дошманнардан илне аралап. Солдатлар узганда, солдатлар узалар, солдатлар, уйларым яктыра
saflana. Минем дә йолдызлы яшьлегем бара күк шул тыгыз сафларда. Аерылмас туганнар шикелле, гел бергә ни генә күрсәң дә. Егылсаң турсаң да бер кайгы, туган ил язмышы җилкәңдә. Һөҗүмгә керәләр солдатлар, тиң булып ярсулы ташкынга. Йөрәкләр тынса да гел бергә, яталар бер йолдыз астында. Жуелмас тарихның хәтере, туган ил чакырса тагында. Һөҗүмгә ташланыр үлгәннәр, жанланып миллионнар аңында. Солдатлар узалар, солдатлар, уйларым яктыра, сафлана. Минем дә йолдызлы яшьлегем бара күк шул тыгыз сафларда. Медальләр. Хуҗасы бийсә бийләр, көлгәндә шылтырап көләләр. Хуҗасы мәйданга җыенса, күзгедән елмая медальләр. Шыңлашып куялар моңына, кинәттән йөрәкне сызлатып. Чыктыгыз иң хәтәр юлларга, магнитлы тауларны кузгатып. Шыңлыйсыз, әйтерсең яшенләп, кылычлар кисешә һавада. Кылычлар йөзеннән үткәреп, сынады кешене замана. Тудыгыз һөҗүмгә барганда, ялкыннан, салютлар языннан. Җуелмас даныгыз ут белән, калалар исменә язылган. Шыңлыйсыз, шаңкыга хатыннар, Европа арынды хурлыктан. Әйтерсең меңләгән чишмәләр, дан җырлый җиңүче халыкка. Шыңлагыз медальләр, шыңлагыз, кырдагы башаклар җыры бу. Хәерле иртә дип уяткан, башкала куранты шыңы бу. Юлларда булыгыз медальләр, аяклар талса да тынмагыз. Миндәргә күчмәгез медальләр, йөрәкләр катында шыңлагыз. Тормыш кичкән иргә таян, өстен торыр ваклыклардан, мәхрүм итмәс шатлыклардан. Гайбен күреп сүксә сүгәр, яратып бер сукса сугар. Яманнардан әмма яклар, һәлакәттән сине саклар. Сугыш кичкән иргә таян, ул тубыктан кан эчендә җиңеп барган бар көченә. Гаделлекне яклап барган, шул җанында аның калган. Үзен илгә багышлаган, шуның белән ялгышмаган. Таян иле белән бергә, үлем аша узган иргә. Җәйлер идем идел булып, кыя алмый агымнарын, ярсый язын елгалар. Озатуга кар суларын алар кинәт тыналар. Чәчәкләр белән хушлана сусыл болын тугайлар. Матурлыгын мактап җәйнең күккә менә тургайлар. Ярсыган чаклар булгандыр, сыя алмый җаныма. Дуслар юатса, дошманнар туз салдылар каныма. Язларын ярсый елгалар, тикә булса ярлары. Җәелер идем идел булып, артта калды язларым. Бер багында, вагоннар да, күңелләр дә бер ноктадан кузгала. Күпе сайын пассажирлар гәп коралар үзара. Арада яшь пограничник, сары каеш билендә, кунакка я бөтенләйгә кайта булыр иленә. Кителен дә салып карый, кырларга да күз сала. Аның бүтән хәрәкәтен отып бара кыз бала. Төшәр иде өске каттан очып кына тиз генә.
Кителеңә ак яканы тегәр идем үзем дә, күкрәгендә значоклар. Хезмәте бар егетнең, әнисенең улы кайта, яшь кызларның өмете. Сөйдә яшел фуражкасы, йолдызыннан нур тама, сөйләшәсе килә кызның, сүзне салып уртага. Егетне шул үз уйлары биләп алган күрәсең, ул дөньяга болай гына ничек барып керәсең? Күңеле бәлки бик якта, хезмәт иткән яктадыр, бәлки туган як төсләрен көйгә салып кайтадыр, бәлки әле әтисе дә хәрби кеше булгандыр, Европаны дер селкетеп фашистларны кулгандыр. Очрашырлар ике солдат, сөйләшерләр туйганчы, берсен-берсе генераллар баскычына куйганчы, пограничник абый кайта. Кыз күңеленә таяныч, төшеп калыр кемдер алдан, шунсы менә аяныч. Юллардагы ераклыкка, иминлеккә баш булып, кайта егет илләренә, чаба поезд ашкынып. Сез шагыйрь, прозаик, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Әдип Малик улы Маликов иҗатына багышланган тапшыру тыңладыгыз. Исегезгә төшереп үтик, 16 августта аның тууына 100 ел тула. Yanında bir yıldız var, bir milyon şiirde yaktı. Eşiğimizde simsul yaktı yıldız bir yanda. Düşüp ağladım, yaşların izlerim. Unutmam elnet dişlerim. Düşüp ağladım, yaşların izlerim. Unutmam elnet dişlerim. Dağlar aşıktır, yanmasıydı o yılları. Yüreğime umutlar yoktun, yaşlanırdı yollar. Düşüp ağladım, yaşarak izlerin. Unutamam elnet dişlerin. Җиде җир асларыннан син табасың зора алтын, бәхтебезне ягырга атсаң иде үрле яндым. Düşüp ağladım, yaşарак izlerin. Unutamam elnet dişlerin. Düşüp ağladım, yaşarak izlerin. Unutamam elnet dişlerin. Кадерле яшь дусларыбыз, язучылар балаларга дигән циклдан әзерләнгән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Аның бүгенге чыгарылышын тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Рамил Хидиятулла һәм мөхәррир Дания Гайнетдинова әзерләде. Талгат Хаматшин алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр без сезнең белән саубуллашабыз. Сәламәт булыгыз, дуслар.